19 гыйнвар көнне авыл янындагы сулык өстендә ясалган бәке янына бик күп халык җыелды. Мөслимләр белән бергә Җәлил, Бөгелмә районнарыннан, Ярчалы, Түбән Кама шәһәрләреннән дә кунакка кайтучылар бар иде. Бәке янында полиция, ашыгыч ярдәм һәм гадәттән тыш хәлләрне кисәтү бүлеге хезмәткәрләре кизү торды. Разрешите поздравить вас со священным праздником, с Крещением. И хочу выразить огромную благодарность отцу Никите, Вячеславу Михайловичу, вам, что проводит такую службу. И живя в районе, где почти 90% татар, вы сумели сохранить все свои традиции и передаете из поколения в поколение. Каждый год в русском Шугане проходит великий русский праздник Крещение. В этот день с 18 на 19 января люди приносят воду в церковь, и батюшка ее освящает. И эта вода не меняет свой вкус долгое время, остается освященной. Сегодня праздник Крещения Господня. В данном месте у нас на озере происходит водосвятский молебен, освящение воды. В этот день вся вода, которая идет из природных источников, бывает освященная. Она помогает очень для здоровья. Никита Атакай халыкны бәйрәмле котлагач, күлдәге һәм бәке янына куелган савытлардагы суны изгеләштерде. Тәвәккәлләр курыкмыйча салкын суда кыенды. Беренче булып бәкегә Петр Осетрин чумды. Каждый год купаюсь. И что это вам дает? Сдает здоровье. Все, что было плохое, остается в воде. Я на пенсии, купаюсь. Дай Бог еще покупаться. И всем желаю здоровья. Дай Бог всем. Каждый год у нас проходит служба на реке. Уже второй год вот в этом месте. Здесь специально у нас есть родник, в котором делают кипель. Проходит служба, освещают воду. Желающие потом либо умываются, либо купаются. Считается, что вода на целый год здоровье дает. Бәйрәмгә халыкның башка еллардагы караганда күбрәк җыелуының сәбәбе изгеләндерелгән су белән коронавируска да каршы торырбыз дип ышанучылар бар. Кайсы динне генә алма, су ул чисталык һәм сафлык билгесе. Качману бәйрәмендә җыелган су ел дәвамында төрле авырулардан, күңелсез хәлләрдән саклый дигән ышануда яши. Бу суның бер тамчысы да зур флягадагы суны изгеләндерергә сәләтле икән. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.